Россияда авария хәлендәге торакларда яшәүчеләрне яңа йортларга күчерүдә 2011 елдан башлап федераль программа гамәлгә ашырыла. Әлеге программа безнең районда да уңышлы тормышка ашырылып килә һәм шул еллар эчендә бик күп гаиләләр бушлай яңа тораклы булды. Агымдагы елда әлеге программа буенча район үзәгендәге Хөдайбердин урамы 5 кәсер 1 адресы буенча күп фатирлы яңа йорт төзү планлаштырыла. 3 катлы, 2 подъездлы, 38 фатирлы, 1263 квадрат метр мәйданлы торак 2020 елның ноябрь аена файдалануга тапшырылачак. Төзелеш эшен Строймонтаж җәмгыяте алып барачак. Территориясында Башкортстандагы уңайлы ихата проекты рамкаларында төзекләндерү күз алына. Бу җәһәттән 28 август көнне муниципаль район хакимиятенең кече утырыш залында биредә яшәячәк югары яркәйдәге Кызыл армейслар урамындагы 57-нче, механизаторлар урамындагы 5-нче һәм 9-нче, коммунистик урамындагы 95-нче адресларындагы фатир хуҗалары белән очрашу узды. Очрашуда район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, хакимиятенең төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык буенча урынбасары Илнур Хәйбрахманов, Яркәй авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Рөстәм Әхмәдиев, аның урынбасары Алсу Муслухова, МПМК җәмгыяте җитәкчесе Ришат Мәгънәбиев катнашты. Чарада катнашучылар тарафыннан яңгыраган сорауларга җитәкчеләр тулы җаваплар бирде. Хөкүмәт программасы белән соларга планлаштырабыз. Худайбердин урамында, менә бу микрорайон напротив поликлиники, шушы урында бер зур многоквартирный йорт сезнең өчен. Бу многоквартирный йортта булачак 38 квартир. Безгә кирәк сезгә бирергә 35 квартир. Шуның бер квартирны без яңа йорттан, но бер генә кеше дә яшәмәгән квартирны сатып алып бирәбез, потому что андый квадратура бүтән җирдә безнең планировкага туры килмәй. Бер йортка калган 34-тен бирәбез төзелеп беткәннән соң йортка. Эшне башлайбыз, бу атнаны огораживать итә башлайбыз бу территорияны. Бу элекке училище булган агач бура йортны хәтергә аласыз, беләсез, Ачы елгасы буенда. Анда без микрорайонда эшләдек, шушында бер йортлык урын калды. Шушында безнең булачак 1300-дән артыграк квадратлы 2 подъездлы 3 катлы йорт. Шушындый ук планида, видта, шушлай ук итеп түбәсе ябылган, шушындый ук архитектурный формада, шушындый ук утеплитель белән эшләнгән йорт. Бу йортка без сезнең квартирларга туры китереп планлаштырдык планировканы. Безнең килеп чыкты артыграк сезгә бирәбез общий әйткәндә, сезнең квадратный метрларыгызны без киметергә, я сезнекенә нәкъ туры килгән квадратный метр бирергә тиешбез. Я туры килмәсә планировкасы шәк кына зурракмы. Шулай итеп без сезгә өстәп бирәбез 139 квадратный метр дополнительно өстәп бирәбез. Сезнең булган 1155 квадратный метр менә сезнең 35 квартирның площади. Шушыңа 139 квадратный метр өстәп бирәбез сезгә. Өстәгән өлешкә түләй район, калган өлешкә бирә хөкүмәт акчасы. Экспертиза аша үткән проект була йортның. Чөнки без хөкүмәт акчасы белән эшне итәбез. Яңадан җомга көнгә без бирәбез рөхсәт төзи башларга дип. Шул вакыт бу атнаның җомгасына бирәбез. Шушыннан МПМК җәмгыяте бу йортны төзи башлай. Шуннан соң безнең исәп быелгысы ел ахырына, может быть январь аенда өстәп бу йортны төзеп бетерергә, дәрҗәсен куярга, түбәсен ябарга, бик нык напряженный эшләргә туры киләчәк. Дальше көз ничек була, яңгыр ничек була, шуңа карап булачак. Дальше без исәпләйбез йортка сезне кертергә, Алла бирсә, ноябрь аенда алдагы елны. Чөнки төзеп беткәннән соң кыш буе кертәбез коммуникацияларын, утын кертәбез, суын кертәбез, канализациясын чыгарабыз. Менә кыш көне эшләй торган эшләрне эшләйбез. Шуннан соң апрель аенда исәпләйбез отоплениегә кушырга бу йортны. Җәй буе отделка эшен эшләргә кору вакытта җилләтеп әйбәтләп. И эшен тәмамлап документларны сезгә оформить итеп, авыл советы регистрациялар эшләй, разрешение на ввод ясай, чөнки бу поднадзорный йорт була, экспертиза үткән йорт була. Бик күп документлар аша үтәсе була.
Шуннан соң исәп бар инде ноябрь айында сезгә менә бу йортны документаль кулыгызга тапшырып бирергә алдагы елга. 14 сентябрь көнне фатир номерларын билгеләү буенча Ярки авыл советы авыл биләмәсендә җәрәбә оештырылачак. Әйе, бүген күп кеше яңа фатир сатып алу турында бары тик хыяллана гына ала. Дәүләт авария хәлендәге йортларда яшәүчеләргә бу мәсьәләне хәл итүдә бушлай ярдәм кулы сузуы куанычлы күренеш. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.